Сәлем дуслар, сіз Шаян ТВ телеканалында түйме тапшыруын қорисыз. Сіздің білән мин, Рүзәл һәм біз башларға әзір. Демек, ойын булгач, әлбәттә командаларда булырга тиеш, һәм инде әйдәгез бүгенге командалар белән таныша башлыйбыз. Беренче команданың беренче агзасы, мин хәтта укып та китәм. Аның фамилиясе минем бик якын дусның исеменә охшаган. Инсаф исемле бер дустым бар. Прическасын бик тә кайгырта торган баянчы егет, Эд Шеранның ике туган энесе Илназ Инсафов. Привет, привет. Һәм инде аның белән янәшәдә шәшрәп торган Шаян ТВның алып баручысы булачак Йылдыз. Хәзер дә Йылдыз, әлбәттә, булачак зур Йылдыз. Әнвәр. Нургалиев. Безнең Әнвәр. Һәм инде бүген аңлаганыгызча бездә Казан егетләре төркеме, һәм инде икенче команданың беренче агзасы, бер җөмлә белән әйткәндә, үз эшенә тугры кеше. Ахырына хәтле бара торган егет Айдар Әгъләмов. Һәм инде яшь, талантлы, күп кырлы шәхес Зарема. Кил. Вау! Без әзер. Шулай ук Шаян ТВның алып баручысы. Димәк, Казан егетләре белән Шаян балаларын кушсак, менә шундый уен килеп чыгачак. Әйдәгез карыйк. Демәк, безнең беренче тур ул да булса сүзсез җыр дип атала. Безнең командалар экранга карап, андагы рәсемнәргә карап, нинди җыр икәнен белергә тиешләр. Ай-яй-яй. Ага. Сез икегез дә бер фикердәмесез? Конечно. Наверное. Ай-яй. Мен просто басып қайрым. Алай да ярый, алай да ярый. Инде хәзер. Бас, син... Бас. Бас әле станокка. Подсказкалар береймме соң инде моны ир белән хатын җырлый. Алар тормышта да ир белән хатын. Һәм Сават белән Гүзәлен җырлыймы? нинди җыр? Менә аларның бер Шаян җырлары бар инде, бас дип. Бас. Ай, аларның ике җыр бар аларда. Бас дигән Я сүзләр. помню то, что сказал белән тегешә балалар именно берсендә. Но это не та песня. Ага. Монда бас. Аларның клиплары да бар әле монда. Да. Аларны видеокамерага төшерделәр. Аларны студияда яздырдылар. Национальная тема такая у них там. Ай. Народная. Без моны кабул итә алабыз бит инде, бит. Ну, исполнительләрен белдек как минимум. Анда шундый сүзләр бар. Бас әле, безнең бир шагалы. Синең бир шагалы дөресрәгә. Синең бир шагалы, шуңа күрә. Борчылмагыз, әле. Әнвәр, җыламазын карышын. Мотор егет ул. Безгә начало интересно. Авыр килешәм. Әйдәгез, икенчесе җиңелрәк, шуңа күрә ансам белерсез дип уйлыйбыз. Ага. Ничегрәк? Нәрсәгә баштың инде? Безне күргәч просто бастым. Бу бит диген. Мин гомумән сезне күргәч гел басып торам. Дүрт. Тегесе кем булды? Муса Җәлил түгел бит инде бу. Сез беләсез. Ну, монда әйдәгез, теге сүзләр буенча барыйк. Баскан инде хәзер. Дигәч бу дияргә кирәк. Теге паркмы, аланмы, нәрсә ул чәчәкләр? Туган улым. Яшьлегемә алып кайта. Яшьлегемә алып кайта. Яшьлегемә алып кайта. Бу җегетләр янына. Туган авыл Казан егетләре. Авыл Толстое. Әйдәгез булай итәбез, әйме, бу сезнең җыр түгел. Ага. Әйе. Печально. Бу бик зур подсказка бу сезнең өчен. Тигез. Әйе. Туган. Әйе, монда бит инде авыл күрәбез бит инде, авыл. Есть. Әйе, әйдәгез. Нәрсә туган авыл? Әйдәгез. Шулай иде менә. Сез бер-берегезне аңлыйсызмы шулай? Мин беләм ди, басым әле дип әйттем айда ди. Ну, нинди җыр? Туган авыл? Нинди шул? Ул беренче картинка гына ие, туган авыл. Туган авыл турында Зәримәгә бик күп җырлар бар. Дуслар була бу тормышта сынаулы гына. Дуслар була бу тормышта сынаулы гына. Аңлыйм инде сезнең менә әлеге Әйе. дуслар. Авыл егетләре.
Tadidata. Hoppa! Yigitleri. Biz bit avul yigitleri. Hoş farar. Arslan Kebekleri. köbekleri. Ayı. La la. Zinor. Yok endi hoş farar yolar. Akim o. Anın anday biz avul yigitleri, Arslan kebekler. Buna kiyim bilem sizlerin. Nişiginde tüzüp birden biteligine sizlerin. Biz bit avul yigitleri, Yigitleri. Arslan kebekleri. Demek cevap kabul etildi. Aydagiz diriz cevap. Arslan kebekleri. Oraya yazın mı sen? Kimde mi? Demek mine şundan da senin prическаны qarayım da Arslan kebekleri deb aytasiz kela. Demek aferin sizga haligi bal sizning komandaga keldi. Aferin, endi biz kelasi sinovga pishamiz. Mana endi yigitlar, Men izlayim. Qozon yigitlari. Men izlayim dalalarda. Basabız mı? Eres. Biz готовый. Biz birinchi bosdik. Onda shulayroq. Yozilgan Onda bo'ladi. shulayroq. Kim birinchi bo'lsa, shular birinchiroq javob beradi. Aytib qaradi. Endi direkjir. Men izlayim dalalarda, sen izlaysan qolada. Ajr nishi kerakdigi Men motivi. izledim dalada, Sen izledim qoladan, qo'yda seni bilmisin, topa olmadim men. Kim? Damira Kemali. Seyitova. Qo'yda seni. Молодец. Берги. Tabi almadım hiç. izledigiz, lekin bunda hali bizning o'yinimizda bek tez o'ylarga kerak. Shunga ham endi tezgina o'ylab o'tgil, hali tezgina temaga da bosib qoldirga kerak. Shunga ko'ra bizning hisob 2 ga 0 haliga Ilnaz Anvar olg'a chiqdilar. Ham endi hali borsida olda bilinashak, haliga bir narsada belgili tugul, bizni olda ikkinchi tur kutadi. İkinci tur okey gülgüne deb atala, hem de biz gülgüneden özü biz bilmegen jırlarını sırarga bulduk. Anda gülgüne bizge iştelikni söyle, endi bizning komandalar gülgünege yardım eteler, elge jırlarının originalların bilirge teyiş bulalar. Gülgüne, senden birinci birim. Okey Gülgene, bir jir kerak edi. Sheshaklar turunda. Tüsün hatırlamayayım. Onu esga tushirsam, jirning ismini bilir edim endi. Mana shu. Şeşekler jiri albatta. Okşeşekler jiri. Şeşekler turunda. Okşeşekler turunda jırlar köp. Mında okşeşekler bulup qo'ryava deganda var. Okşeşekler. Ansı da var. Belki tına bitirmegeniktir da, но birinchi подсказкадан было понятно, что okşeşekler. Okşeşekler degen jir. Да. Aha, ne qo'ysa endi shularni. Biz o'zimizniki bilamiz. Biz tinglab bitira olamiz. Biz tinglab, Tinglab aydagiz tinglab bitirik. Bilir edim endi. Mana shu sheshaklar yozlar mikan, alamatlar mikan ko'zlarda deyip. Nek shu jir ismli kabak ismli serial шығайды tınvida. Tabiplar turunda. Aha. Okşeşekler. Okşeşekler. Kozanliklar repertuarı. Kozanliklar repertuarından okşeşekler hem de haligi serialda da kullangan edi. Aydagiz originalni tinglab qarayk. Sizning so'rov bo'yicha bir javob topildi. Ok şişikler, apak yazılar. Oydar jırlayı. Oydar jırlayı. Gözlerine, oklu güzile, oklu güzile, butken. Tamam, bak işte. Ömür uzun indi bizlerine, o güllerde. Şanslısı olur, yüreklerine solasıydı. Ok şişikler, gibi opak olup, saf günlük olasın. Demek isep haligi turda 1-ga 0 Aydar, Zarima, aferin. Ayrışa Zarima sen. Я без Зарина бы не смог. Ulbek sen buluş Aydar. Hem Gülgüne'den ikinci sırav var. Hele üçüncü sıravda bulacak. Aydagiz ikincisini hazır tınlayık. Okey Gülgüne. Bu jirni boshqaruvchilarning bitta oshisi kela oxirisi. Jir deganda jir deb atavi da o'rinda aniq. Tekstni ochsam, alla to'g'risincha bir so'zdangina turayndi. Haligi rizqni menim aniyim pishirdi. Ayı. Belish.
Бәліш. Мин Бәліш. Мин. Güzel Urazova. Güzel Urazova hem Бәлешет. hem Bәліш Илдар Хакимов. Demek Gülgüne dürüst mü bu? Dürüst mü bu cevap? Sizning so'rov bo'yicha bir javob topildi. Yıllarga sozuldu oyun ağızdan kile sular. Bir ay seni oylap yersem 3 ay belişte oylar. Suretin kokma töründe karında eşim koşa. Belişin günler ışık esini günler kuşa. Молодец. Demek ise tigizleşti, birge bir Bәліш oşarga yaratasız buğaysız. Әнвәр әйе. Tağın bir Gülgüne'nin sizge sırauı kaldı. Eydəgiz, hazır Gülgüne'ni tınlap gittik. Hazır indi kimdir olğa şağa әлеге turda. Окей, Гүлгенә. Урамда шундый җилле бүген кичкә йөреп кайттым. Шул сәбәпле бер җыр искә төште әле. Башкаручы хатын-кыз шул җил турында җырлый. Як-якка этә-төртә ди шул җил. Ләкин җиле гади түгел, хисләр, уйлар, кичерешләр җиле икән. Шуңа күрә йөрәк ялкынын шул җир кичәйтә генә ди. Айе, барма вариантлар. Загадкалар юк. Jiller turunda nindi jırlar var jiller turunda? Jiller ise biz Buran turunda oylам, aytmaymiz endi hozir. Buran turunda bek ko'p. Mine jil turunda belki bir nindi jırlar bardır. Bu xalq jır түгел бит инде, эми. Yok, bu xalq jırlый. Onun familiyası yok buğay, anlawımça. Вообще. Ayye, gummen yok. Kevga çıkmagan. Madonna'nın yok bit endi, meniki yok. Kevga çıkkan balası var. Татар Madonna. Ayye, Tatar Madonna'sı. Onun ismi 4 harften gene tura. Ирке. Aha. Ayye. Иркәнең җырышы. Тормыш җилләре исә як-яктан тәтертә. Yok tete degan sözler var. Gülgüne, dürüst mü bu? Sizning so'rov bo'yicha bir javob topildi. Баллараны тәтертә. Demek bizning o'yin jilleri, bizning tüyme jilleri ballarını bu yakka iltip iki bal sizde, endi әлеге turdan ahırında bir bal sizde kaldı. Dostlar, jiller ise başladı bunda. Endi hazır Xalitkeş turumuz var әле bizning. 3-nче tur, hazır biz şuna köşəbiz. Üçüncü tur ortadan alğa. Яки biz аны шыктым аркылы көпір деп атыйбыз. Шулай да biz indi мәшһүр җырларны, безнең очракта балачак җырларын орттан алга әйләндердек тә инде безнең командаларга ул җырларны белергә кирәк булачак. Әйдәгез, беренче балачак белән бәйле җырны тыңлыйк. Hoppa, bunlar ilgirerek buldular. Әнвәр. Yaz җитә, тәрәзәне ачтылар. Тып итә. Эре тамчылар. Yaz җитә, тәрәзәне ачтылар. Тып итә. Эре тамчылар. Bir bal alıp келді sizge yaz fasılı. Рәхмәт улым. Айдар Зарима, неше керек сезнең нәрсә, ниндирәк җырлар У нас кирәк все сезгә? шансы, без тырышабыз. Тырышабыз. Опять что ли? Опять баскалар. Әнвәр, Менә сез сорау Карагыз, кылганда. сез икегез дә прическаларны бер як карап. Әйтәм бит минем улым ул. Әлбәттә бу баскызым әйбәт җыры. Әлбәттә, шикләнмисең инде. Юк, Бер дә шикләнмисең. беләм. Димәк, җавап кабул ителде, Әнвәр. Килешәсезме? Килешәм. Без бер уйда. Без бер уйда, без бер фикердә, безнең синхронизация. Димәк, әйдәгез тыңлап карыйк беренче әлеге сорауга җавапны.
идеаль жыр минемчә. Нинди генә музыка куйсаң да туры килә, нинди генә аранжировка астына куйсаң да минемчә әлеге жыр туры килә, драм and bass булсынмы, хардкор булсынмы, татар көйләре булсынмы. Димәк, тагын сезгә бал ышты бит әле җәмәгать. Әнвәр Нургалиев дип әйтәсең киләдер. Әнвәр инде ул безнең Әнвәр Шаянов. Димәк, әйдәгез безнең берничә бирембез әле бар, сорауыбыз бар, әйдәгез тыңлыйк. Әни турында җыр. Балачакта без аларны өйрәнәбез, мәктәпләрдә еш кына. Туган телне куйдыкмы? Юк, әни турында җыр. Әни турында иң матур җырларның берсе. Әни турында иң мәшһүр җырларның берсе инде гадәттә мәктәп утренникларында бер кыз чыгып, аны җырлый торган була. Бас әйдән, нинди фикерең бар? Бер кыз бала җырчы гарган. Багышлап әнисенә булырган, охшаган әйе. Ну нет, да? Ну, сүзләр бетә. Монда әнисенә озын гомер тели ул. Мөрәтәлим мин әнием сиңа. Это она? Кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Хәзер белербез, әйдәгез, тыңлап карыйк. Әфәрин, дөрес. Нур сибә. Әфәрин. Әнием сиңа. Безнең сораулар бар, 2-гә 1, әлеге турда исәп, инде без тыңлыйбыз тагын бер балачак җырын. Бар, стоп. Прошу. Калем тотып кулайга, нәниләрне сөягә, Өйрәтәләр мәктәпләрдә. Дөрес микән юк микән хәзер белербез, әйдәгез тыңлап карыйк. калем тотып кулайга. Зарима. Өйрәтәләр мәктәпләрдә. Аялны балакай. Мәктәпләрдә. Самый сложный я точно бы не угадал. Калем тутырган мәктәптә өйрәтәләр, төймәгә басырга Шаян ТВда өйрәтәләр. 2-2 исәп, дуслар. Ярый, басырга. Бигүк балачак җыры Балачак җыры түгел кебек бу. Ләкин шулай ук Кемнең репертуарынан икәнен без беләбез. Кемнеке? Әйдә. Элвин Кович. Әйдәгез Салкын шәй бу, точно. Молодец, угадала. Минем менә хәескә төште. Әйдәгез тыңлыйк әле. Әйдәгез тыңлык. Бигүк төгәл булмады бу. Әйдәгез тыңлык. Опа. Әйе. Карандашым, китабым, узып Китте елларым. Илсия Бадретдинова җырлый әлеге җырны кабул ителде. Менә бит Әнвәр, менә Илназ бит синсез дә җавапларны белә. Әйе. Димәк, әйдәгез тыңлыйк бер җавапны. Миннән күбрәк яшәгән. Хәзерге балалар. Карандашым, китабым, узды китте елларым, дәфтәрем һәм пеналым, сау булыгыз дусларым. Карандашым, китабым, узды китте елларым, дәфтәрем һәм пеналым, сау булыгыз дусларым. Все понятно теперь. Все хәзер просто Элвингрейга каратып җырлый башлады. Нишәтәсең инде бөтен җырда Элвингрей ишетелгәч. Сау булыгыз дусларым дип әйтә, бездә дә бу соңгы бирем иде. Һәм инде берничә мизгелдән без кем җиңгәнен беләчәкбез. Сез инде аңлагансыздыр командалар кем җиңгәнен. Без инде тамашачыларга да исәпне игълан итәчәкбез. Димәк, дуслар, әлеге уеннан соң исәп булайрак булды. 3 балл Зарима белән Айдар сездә. Һәм инде 2 тапкырдан да күбрәк баллар җыйган 7 балл җыючы. Мин теге
gerçi әйтәсем килгән иде Илназ белән Әнвәр дип, ләкин бу очракта әйтәм Әнвәр белән Илназ. Инде шуңа Әнвәр белән Инсафның Илназның Менә бу тагылсын. Инсафов Илназның, әйдә булай әйтәбез. Инсафов Илназның 7 балл һәм инде алар безнең тапшыруда, тимә тапшыруда җиңүче статусына ия булдылар. Зәримә, борчылма. Мин егетләргә шанс бирдем бүген дигән. Борчылма. Димәк, әйдәгез матур җырлар тыңлап, матур җырлар җырлап яшик. Һәм инде, хөрмәтле дуслар, без сезнең белән сау булашабыз, киләсе очрашуларга кадәр дип. Хош булдык.